Әгъузу биллаһи минәш шайтанир-раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Бүген инде без мусульманның үзе яшәгән җәмгыяте белән мөнәсәбәте турында карап китәрбез. Әмма инде мөнәсәбәткә кергән җиңеллек кеше кем, аны ничек Аллаһ Тәгалә яраткан һәм ни аның вазифасы, шуларны карап, шуннан соң гына аңлап була торгандыр. Һәм инде Аллаһ Субхану тәгалә Коръән Кәримдә әйтә: "Әгъузу биллаһи минәш шайтанир-раҗим. Из кала раббука лил малаикати инни халикум башарун мин тин, башаран мин тин. فإذا سويته فنفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. Аллаһ Субхану тәгалә әйтә: Раббың фәрештәләргә әйтте, мин балчыктан Адәмне халык кылачакмын. Аны халык кылып тәмам иткәч һәм аңа шәриф рухыбыздан җан өрсәк, Адәмгә олуглау сәҗдәсе белән сәҗдә кылыгыз. Аллаһ Тәгалә кешене барлык мәхлукаттан да өстен итеп ярата. Ул аны балчыктан ярата һәм турыдан-туры кеше иттереп ярата. Бернинди эволюция нәтиҗәсендә барлыкка килгән продукт түгел кеше, кеше кеше булып яратылган, атабыз Адам балчыктан яратылган һәм җирдә һәм күкләрдә булучы барлык мәхлукатларның иң өстене ул күрүче, ишетүче, сөйләүче һәм акылга ия булучы итеп яратылган. Җир үзенең байлыклары белән аның өчен яратылган. Күк йөзе аның байлыкларын һәм җир йөзендәге барлык байлыкларын саклау өчен, кеше ул байлыкларны куллана алсын өчен яратылган. Һәм шулай ук күк йөзендә булган барлык йолдызлар һәм башка күк җисемнәре аңа буйсындырылганнар. Аллаһ Субхану тәгалә әйтә: Әләм тарау анналлаһа саххара лакум ма фис самавати ва ма фил арди ва асбага алейкум нигамаху заһиратан ва батина. Аллаһ Субхану тәгалә әйтә: Әллә күрмисезме? Аллаһ күктә булган кояш, ай, йолдызларны вә җирдә хайваннарны һәм табигать байлыгын сезгә файдаландырды вә сезгә күренгән вә күренмәгән нигъмәтләрне тәмам бирде. Әмма һәм инде Аллаһ Субхану тәгалә кешелеккә яшәр өчен яшәү кагыйдәсе бирә. Әмма кеше ул кагыйдәгә һәрвакыт буйсынмый, тайпыла, хаталана һәм үзен тиешенчә тотмый. Бөтен кеше бердәм булып, Аллаһ Тәгалә билгеләгән рәвештә яшисе урында бозыклыкка кереп бата, бер-берсен рәнҗетә, кан коя, үзенә бирелгән, буйсындырылган байлыкларга күп очракта тиешенчә хуҗа була алмый. Шуңа күрә дә фәрештәләр хәтта кеше яратылганга кадәр үк Аллаһ Тәгаләгә сорау белән мөрәҗәгать иттеләр. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. Фәрештәләр Аллаһ Тәгаләгә әйтәләр: "И Раббыбыз, Коръән Кәримдә Аллаһ Субхану Тәгалә әйтә: "И Раббыбыз, бозыклык кылучы, сугышып кан түгүче затны җир өстенә хәлифә итеп кыласыңмы? Без исә сине мактап тәсбихләр әйтәбез һәм сине һәр кимчелектән паксың дип иман китерәбез." Кешеләрнең кимчелектә булуларына карап, Аллаһ Тәгалә кешелеккә булган рәхмәте һәм мәрхәмәте кимеми. Кешелек күпме генә бозыклыкка кереп батса да, кешелекне коткара торган бер кеше яисә бер төркем кала һәм ул чыгара кешелекне яктылыкка. Шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә фәрештәләргә җавап итеп әйтә: "Кала инни әгъләму ма ла тәгъләмун." Аллаһ Субхану тәгалә әйтте, Аллаһ фәрештәләргә әйтте: "Дөреслектә мин сез белмәгәнне беләмен" диде. Аллаһ Тәгалә атабыз Адамны ялгыз үзен генә яратмый. Ул Адамның кабыргасыннан анабыз Хаваны ярата. Һәм алардан төрле милләтләр, халыклар барлыкка киләләр. Аллаһ Субхану тәгалә әйтә: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. Аллаһ Субхану тәгалә әйтә: "Эй кешеләр, сезне бер ата-анадан яратучы Аллаһка каршылык күрсәтүдән сакланыгыз. Ул Адәмнең үзеннән хатынын яратты вә икесеннән күп иттереп ирләрне һәм хатыннарны дөньяга чәчте." Кеше үзе генә түгел, бәлки җәмгыятьтә яшәү өчен яратылган. Аерым үзе генә бер кеше буларак кына яшәр өчен түгел. Ул җәмгыятьтә үз урынын табарга тиеш. Кешелек җәмгыятьнең һәр әгъзасы Аллаһ каршында дөньяви дәрәҗәсенә, төсенә, милләтенә, байлыгына карап аерылмый. Бәлки аларны аера торган нәрсә тәкъвалык. Аллаһ субхана тәгалә әйтә: "Я әйюһан-насу инна халакнакум мин закарин ва унса ва җәгалнакум шугубан ва кабаила литагарафу инна акрамакум гиндаллаһи аткакум инналлаһа галимун хабир." Аллаһ субхана тәгалә әйтә: "Ий кешеләр, без сезне ир вә хатын итеп халык кылдык вә сездән тармаклар вә кабиләләр кылдык. Бер-берегезне аерып танымаклыгыгыз өчен. Хаклыкта сезнең хөрмәтлерәгегез Аллаһыдан куркып гөнаһлардан сакланучыгыз. Аллаһ белүче вә һәр эшегездән хәбәрдардыр." Кешелек бозыла. Шушы кан үзенең яшәү рәвешенә билгеләнгән рәвештә тормыш алып бармау сәбәпле үзара фетнәләр чыга. Югыйсә бөтенесе менә шушы Коръәнгә таянып тормыш алып барылса, һәркем үз вазифасын үзенә йөкләнгән рәвешчә алып барса, бер-берсенә мөнәсәбәт шулай булса, кешелек дөньясы әллә нинди зур дәрәҗәләргә ирешер иде, хәтта дөньялыкта гына да. Әмма ул иярмәү сәбәпле бер-берсенә каршы үчләшә, сугыша, бер-берсеннән көнләшә һәм төрле бозыклыкларга кереп китә. Ул инде үз вазифасын үтәми башлый. Әмма Аллаһ Тәгалә кешеләргә үзләренең арасыннан пәйгамбәрләр җибәрергә вәгъдә бирә һәм шул пәйгамбәрләр кешеләрне үзләре артыннан ияртәләр һәм фәкать иярүчеләр генә котылалар, уңышка ирешәләр. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Кад җаакум миналлаһи нуру ва китабун мубин, яһди бихиллаһу ман иттабага ризванаху субулас салами ва юхриҗухум миназ-зулумати илан-нури биизнихи ва яһдиһим иля сиратин мустаким." Аллаһ субхана тәгалә әйтә: "Ий кешеләр, сезгә мәгърифәт нуры Мөхәммәд галәйһиссәлам һәм ачык китап килде. Аллаһ бу Коръән белән аның ризалыгына ияргән мөэминнәрне иминлек, тынычлык юлына, ягъни җәннәтләр юлына күндерер һәм аларны үзенең теләге һәм ярдәме белән көферлек, наданлык һәм бидгать караңгылыгыннан чыгарып, чын иман, хак дин яктылыгына кертер һәм аларны туры юлга күндерер." Һәм инде без менә шушы аятлардан карап күрәбез, кешенең ничек яратылуы һәм ул үзе генә яшәми. Менә күпләр әйтә, аерылып китәр идем, яшәр идем, үзем тыныч кына дип инде. Һәм инде әмма кеше ул җәмгыять белән яшәр өчен яратылган. Ул өйләнергә тиеш, ул буйдак булырга тиеш түгел, өйләнмичә йөрмәскә тиеш түгел. Ул кияүгә чыкмыйча йөрергә тиеш түгел. Ул инде менә шул гаилә корып, балалар табып, аның төп вазифасы нәсел калдыру һәм үзенең нәселен дөрес тәрбияләү, ул шулай иттереп сынала. Һәм Аллаһ Тәгалә шушы аятларда безгә ачык иттереп әйтә, ахыр заман пәйгамбәре булган Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең һәм үзенең иң зур нигъмәте булган Коръәннең, Коръәни Кәримнең килүе хакында хәбәр бирә һәм аларның кешелекне караңгылыктан чыгарып яктылыкка илтү турында аңлата. Болар безнең тормыш рәвешенең ничек барырга, нәрсәгә нигезләнергә тиешлеген күрсәтәләр. Кеше үзенең юлының җәннәт юлы икәнлеген аңларга тиеш. Шушы юлда үзенең урынын белергә тиеш. Ул күп кенә хәрам гамәлләрдән, ризыклардан чикләнгән. Аның өстенә күп кенә фарыз, вәҗиб гамәлләр йөкләтелгән. Ул кемгәдер буйсына, кемнедер буйсындыра. Аның гаиләсе, туганнары бар. Ул җәмгыятьтән аерылып үзе генә яши алмый. Динсез җәмгыятьтә дин тоту авыр булу сәбәпле, ул үзе өчен генә тырышырга тиеш түгел, ул үзенең җәмгыяте өчен тырышырга тиеш. Ул җәмгыятьнең дини булуы өчен тырышырга тиеш. Һәм инде кемнәрдер әйтергә мөмкин, безнең конституция бар, ул дингә туры килми дип. Әмма Аллаһ Тәгалә кешене төрлечә сыный. Безгә төрле җәмгыятьтә яшәү, дөньяны алып карасак, бик күп илләр бар, бик күп конституцияләр бар. Әмма һәр конституциядә кеше үзе шушы Аллаһ Тәгалә йөкләтелгән конституциягә, Коръәни Кәримгә, ягъни шәригатькә нигезләнеп тормышын алып бара алырлык, алып барырга тиеш. Һәм шулай иттереп ул сынала, һәм кыямәт көндә ул җавап бирә шушылай иттереп. Әгәр дә инде ул бөтенләй бернинди проблемасыз булса, ул фәрештәләр кебек булыр иде. Әмма Аллаһ Тәгалә кешене җирдән яраткан, балчыктан яраткан һәм аның нәфсесе бар, аның бөтен кимчелекләре бар. Һәм инде кемдер үзен бик идеал кеше иттереп күрергә тели торгандыр. Әмма уйлап карасак, асылда кеше атабыз Адамны яраткан, аны җәннәткә урнаштырган. Һәм җәннәтнең шәригате бер булган, менә шушы агачка якын килмә дигән. Әмма атабыз Адәм шушы шәригатькә буйсынмыйча, без бүген көндә җирдә, бу да, бу да Аллаһ Тәгаләнең ихтыяры белән. Һәм без җәннәттән куылган Адәмнең балалары, шуның нәселе, шуңа күрә беребезгә дә тәкәбберләнеп йөрергә хакыбыз юк беребезнең дә. Һәм инде һәрберебез үзебез өстендә эшләргә тиеш, тырышырга тиеш, гаиләләребезне тәэмин итәргә тиеш. Һәм инде мөселман кеше, әгәр дә инде ул кыямәт көнендә үзен инде җавап бирү бурычын ала икән, кыямәт көнендә җәннәткә керәм дип омтыла икән, ул шушы җәмгыятьтә йөздәге мин кебек Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйткәнчә, үрнәк булырга тиеш, аерылып торырга тиеш, үзенең бөтен сыйфатлары белән бөтен күркәмлеген күрсәтеп торырга тиеш. Һәм беренче чиратта адәм баласы гадел, тугры булырга тиеш. Чөнки бөтен яхшылыкның да башында тугрылык ята. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, чынлыкта тугрылык тәкъвалыкка, ә тәкъвалык исә җәннәткә илтә. Һәм чынлыкта турысын сөйләүчене Аллаһ Тәгалә каршында тугрылардан язарлар. Чынлыкта ялган гөнаһка, ә гөнаһ исә утка илтә. Һәм чынлыкта һәрвакыт ялган сөйләүчене Аллаһ Тәгалә каршында ялганчылардан язарлар. Шуның өчен дә үзен мөселман санаган кеше һич кайчан алдамас. Ул фәкать дөресен генә сөйләр. Башкаларны алдаучылар хакында Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Мән гашшана фәләйсә минна." Кем безне алдый, ул бездән түгел ди. Һәм кайбер вакыт шаярып кына әйтәм дигән исем сүз астында бер-беребезне ялгау бер нәрсәгә дә тормый, ялганлау, алдау. Һәм инде мөселман кеше ялган сүз сөйләмәс. Чөнки Аллаһ Тәгалә адәм баласына ялган сүз сөйләүне тыя. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Вәҗтәнибу каулаз-зур" һәм ялган сүзләрдән сакланыгыз. Мөселман кеше ялган сүз генә түгел, хәтта дөрес булса да, башкалар турында сүз, ягъни гайбәт сөйләмәс. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: Ла ядхулул җәннәте нәммамун. Гайбәт сөйләүче җәннәткә кермәс ди. Һәм инде мөселман кеше үзе турында гына түгел, бәлки җәмгыяте турында, өммәт турында уйланырга тиеш, уйларга тиеш. Өммәт турында уйламау китерә алдашуга, ялганга, гайбәткә һәм болар үз чиратында кешене хыянәт итүгә этәрәләр. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, кыямәт көнендә Һәрбер хыянәтченең аерым билгесе булыр һәм әйтелер, бу фәләннең хыянәте дип. Ягъни кемгә күпме хыянәт иткән, һәрберсе кыямәт көнендә әйтелер, бу фәләннең хыянәте, бу фәләннең хыянәте дип. Һәм инде хыянәт итү исә монафикълыкның, ягъни икейөзлекнең билгесе булып тора. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, монафикълык галәмәте өчтер. Монафик кеше сүз сөйләсә ялганлар, монафик кеше вәгъдә кылса вәгъдәсендә тормас, Монафик кеше үзенә тапшырылган әманәткә хыянәт итәр. Һәм инде күпләр уйлар, монафик турында сүз чыкса, монафик ул бер көн чиркәүгә керә, икенче көнне мәчеткә керә, бүген христиан дип атый, иртәгә мөселман дип атый дип. Юк, әле ул гына түгел. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм менә монда өч сыйфатын әйтеп күрсәтә. Шуңа күрә бүгенге көндә мөселманнар арасында вәгъдә үтәмәү һәм инде әманәткә хыянәт итү кебек сыйфатлар киң таралган. Һәм, әлбәттә, инде менә шул сыйфатлардан котылмыйча торып, без өммәт турында, үзебезнең мөселманлык турында авыз тутырып әйтә дә алмыйбыздыр. Мөселман кеше башкалардан көнләшми. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, бер кешедә көнчелек белән иман бергә була алмаслар ди. Һәм инде, әлбәттә, инде менә шушы көнчелек, аныкы әйбәт, аңарда бар, миндә юк, минеке начар дип, менә шуның кебек ниләр, инде нәрсә генә булса да, бу бөтен нәрсәгә кагыла торган әйберләр. Алар берсе дә мөселман кешедә булырга тиеш түгел. Әлбәттә, инде булырга мөмкин инде ак көнчелек дип атала. Менә миндә дә шундый байлык булса, мин садакалар бирер идем, мин мәчетләр салыр идем дип, шуның кебек ниләр инде. Яисә шундый гыйлемем булса, мин балаларымны тәрбияләр идем, якыннарымны исламга өндәр идем дип, шуның ише көнчелекләр, әлбәттә, алар рөхсәт ителәләр. Инде бүген менә шушы гамәлләр булу сәбәпле, телдән күпме генә бергә булыйк дип, бергә булыйк дип йөрүгә карамастан, чынлыкта бергәлектә булып булмый. Күпләр намаз уку гына әле бер нәрсә дә түгел дип, мөселманнарның шушы кимчелек сыйфатларына әйткәннәрен ишетергә туры килә. Шуның белән алар намазның әһәмиятен төшерергә тырышалар. Намаз укып кына булмый, ана фәлән кеше начар бит, фәлән кешенең холкы тегеләй, болай дип әйт. Әйтерсең, намаз укымаган кеше начар түгел. Әлбәттә, без менә монда мәчеткә җыелабыз, җомгага киләбез бөтенебез дә. Бездән үрнәк алалар. Безнең яхшы якны күрмәсәләр дә, безнең начар якны күрергә тырышучылар да күп булыр. Шуңа күрә бездән аеруча сорау булачак һәм инде кыямәт көнендә без аеруча җавап бирәчәкбез. Без яхшылыкка гына омтылырга тиеш. Алда әйтеп киткәнемчә, йөздәге мин кебек без бөтен кешегә үрнәк булырга тиешбез. Әлбәттә, ул үрнәклек артында бик күп сабырлык таләп ителә. Аллаһ субхана тәгалә безгә бергә булуны боера. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Ey мөминнәр, Аллаһдан куркыгыз һәм тугрылык белән бергә булыгыз. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, Аллаһның кулы җәмәгатьтә. Кем җәмәгатьтән аерылды, шул җәһәннәмгә алып баручы юлга аерылды. Җәмәгать белән икенче бер хәдисендә әйтә, җәмәгать белән бәрәкәт килә ди. Һәм инде безнең менә бу мәчетләргә килүләребез. Кемнәрдер ислам динен кабул иттем дип йөри, ул үзе генә йөри, яисә интернеттан алалар, интернетта төрле секталар, төрле ниләр бар. Анда кем җавап биргән беркем белми. Җәмәгать әлбәттә ул мәчеттә. Җәмәгать мәчеттә. Мәчеткә намаз укырга киләсең. Ул мәчетнең имамы ошыймы сиңа, ошамыймы сиңа? Анда синең эшең юк. Син шушы мәхәллә кешесе икәнсең, син шушы мәхәлләнең мәчетенә җомгага йөрергә тиеш. Бу синең өстеңдәге бурыч, җомга намазын үтәү. Аның имамның ничек булуы сине кызыксындырырга тиеш түгел. Чөнки инде төрле була, барыбыз да адәм баласы, һәм инде шуңарга күрә дә мәчеткә һәрберебезгә дә килү тиеш. Мәчеттән башка, мәчеттән читтә җәмәгать юк. Һәм ничек кенә карасак та, мәчет әле ул безне берләштерә торган урын. Һәм ул шулай булырга тиеш тә, монда син нинди мәзһәбтә булуыңа карамастан, син сөнниме, син шиитме, кайсы да булса дүрт мәзһәбнең берсеме, яисә бөтенләй мәзһәбсезме. Һәм монда килеп инде нидер фитна оештыру түгел, ә матур гына иттереп намаз укып, сабыр гына булып, үзеңне үрнәк иттереп күрсәтеп, һәм инде кайтырга тиеш, һәм читтән килгән кешегә, мәчеткә карап торган кешеләргә, монда мәчеттә килүләр, безнең сөйләшә-сөйләшә килүләребез һәм бергә сөйләшеп чыгуларыбыз үрнәк булырга тиеш, һәм бездән сокланып ислам дине кабул итәргә тиешләр. Мәчет безнең мусульманнарның бергә җәмәгать булып җыела торган урыннары. Без үзебезнең бөтен әхлакый сыйфатларыбызны шушында күрсәтергә тиешбез. Беренче чиратта шунда булырга тиеш гаделлек, тугрылык, бер-береңә ихтирам. Һәм шушы мәчеттән без таралырга тиешбез, үзебез яши торган, үзебез эшли торган, тормыш алып бара торган җәмгыятькә. Һәм шул җәмгыятьтә без Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйткәнчә, йөздәге мин кебек булырга тиешбез. Шулай булмаганда без фәрештәләр сәҗдә кылыр дәрәҗәләргә ирешә алмыйбыз. Фәрештәләр әлбәттә сугышып йөри торган, кан коя торган адәм баласына сәҗдә кылмыйлар. Алар безнең атабыз Адамга сәҗдә кылалар. Һәм инде без уйламыйк бөтенебез дә шул кадәр ни дип, әмма без омтылырга тиеш менә шушы югарылыкка һәм инде әйтеп кителгәнчә фәрештәләр сәҗдә кылыр дәрәҗәгә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, Аллаһ Тәгалә боерган кайбер нәрсәләрне мин сезгә җиткерәм. Ишетү, буйсыну, җиһад һәм җәмәгать. Кем генә булса да, берәр сорауда җәмәгатьтән аерылса, ул җәмәгатькә кайтып кергәнчә хәтле ислам бавы аның муеныннан алынган булыр. Һәм Аллаһ субхана тәгалә насыйп итсен һәммәләребезгә дә сау сәламәт булып, бәрәкәтле тормыш алып барырга, иманы куәтле иман һәрберебезгә дә насыйп итсен. Һәм чынлап та бүген көндә инде менә безнең бу ислам дине турында сүз алып барганда, беренче чиратта менә шушы ул безне җәмәгать белән яши торган иттереп, җәмәгатьтә яши торган иттереп яраткан һәм инде шушы җәмәгать булган мөнәсәбәтләрне аңлаткан. Кеше ялгыз яши торган мәхлук түгел, ул өйләнергә тиеш, әйткәнемчә, ул бала табырга тиеш. Ә бүген көндә без карыйбыз, менә узган ел 18 елда Татарстанда тарихта, татар тарихында беренче тапкыр дип әйтергә була, иң аз бала саны туган ни булды. Бүген көндә бөтен районнарга бер бала. Без менә инде хәзер үзебез бабайлар булдык инде, без уйнап йөргән авыллар бүген көндә буш, коры һәм әлбәттә инде бу яшьләргә кагыла, инде яшьләргә инде өйләнми йөргәннәренә өйләнергә кирәк, бу өстегездәге бурычыгыз һәм инде балалар табырга кирәк, курыкмагыз. Баланы ни ашатырмын дип Аллаһ Тәгалә туйдыра бөтенебезне дә. Сугыш вакыты булган, Иван Грозный Казанны басып алган вакытлар булган. Нинди генә авыр чорлар булса да, мусульман кеше бала тапкан, үрчегән, бетмәгән аңа карап. Һәм бүгенге бездәге менә шушы тормыш киңлеге, рәхәтлеге ул әйтелгән, моңынчы күрелгән дәрәҗәдә түгел. Һәм инде күп безнең бөтенесе күп, бөтенесе җитә. Иртәгәге көн Аллаһ Тәгалә кулында. Әгәр дә без гыйбадәттә булсак, Аллаһ Тәгалә иртәгә көнебезне дә бәхетле итәр. Һәммәләребезгә саулык, сәламәтлек, иман байлыгы бирсен Аллаһ Тәгалә. Һәммәләребезне дә җәннәтләргә ирешүләр насыйп кылсын.